Сәлем, сәлем. Бозатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген яңа популярлашып килгән Clubhouse дигән социаль челтәр турында сөйләшәбез. Дөрес, бу Clubhouse дигәннәре бик тиз популярлашып китте. Инде аның турында язып та, сөйләп тә бетерделәр бугай. Ләкин без бүген аның бигрәк тә татар өлешен, татар бүлмәләрен барларга, аның татарга, башкортка кагылышы, бәлки хәтта файдасы бармы, юкмы дип сөйләшеп карыйбыз. Минем бүгенге кунакларым Мәскәүдән Skype татар телендә аралашу клубы җитәкчесе Рима Гомәрова. Исәнмесез, Рима? Сәлем. Исәнмесез? Һәм Германиядән икътисадчы, финанс белгече Айдар Маннанов. Хәерле көннәр, Айдар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сәлам. Минем кунакларымның икесе дә тумышы белән актаныштан. Моңа кадәр бер-берегезне белә идегезме? Юк. Мин беренче тапкыр Clubhouse-га кирип, беренче татар бүлмәсенә эләккәчтен, безнең анда шундый бәләкәй генә нетворкинг булды. Һәм мин беренче таныш түгел кешедән кем соң син дип сорагачтым. Миңа актаныш дип язылган бит дип аңлаттылар. Менә шундый кысан гына Clubhouse дөньясы таныштырды. Мин бераз гына таныштырып китәм бу Clubhouse белән. Ул үзе бултырык ясалган булган икән, ләкин аның популярлашып китүе менә шушы соңгы берничә атна эчендә булды, февраль башларында микән. Бу шундый сөйләшеп утыру өчен махсус социаль челтәр. Анда язып булмый. Бер кеше бүлмә ясый, темасын билгели, әйтик, татарда күп хатынлык темасы бүген кичкене шул хакта сөйләшергә җыеналар, име? Кешеләрне чакыра, сәгатен, спикерларны билгели һәм фикер алышу башлана. Бүлмәгә барлыгы 5000 кеше керә ала. Бер тимәгә басып кул күтәрергә мөмкин, модератор сиңа сүз бирә һәм син сорау бирә аласың яки үз фикереңне әйтә аласың. Иң беренче мин кергән бүлмә ул татар китапларына һәм китапханәләргә багышланган иде. Беренчедән бу миңа ниндидер бер кич утыру кебек тоелды, булды. Шунда ашарга пешергәндә, бәйләм бәйләгәндә, сөйләшеп тә утырасың. Һәм икенче кызыгы, ничектер менә Instagramнан, Facebook'тан качып ниндидер бер шундый приват шундый бәләкәй генә бүлмә, пышылдап кына нидер качып кына сөйләшү хисе калды. Ул сөйләшүләр реаль вакытта бара, язылып калмый. Кагыйдәләр буенча яздырырга ярамый, ләкин инде бездә ярамыйга карамый дигән әйберләр бик күп. Ул YouTube-та инде бик күп менә шул аудиолар чыгып бара. Ләкин аның кагыйдәләре буенча ярамый. Беренчеләрдән булып анда Илон Маск, Марк Цукерберглар сөйләште, теләсә кем аларга сорау бирә алды һәм шуннан соң популярлашып та китте инде ул. Һәм тагын бер әйбер теләсә кем дидем, теләсә кем түгел, кемнәрнең айфоннары бар һәм кемнәрдә чакыру бар. Инде Android ясала да башлады бугай инде. Кайбер кешеләр теге үзләре генә ясап та челтәргә ыргыткан кешеләр интернетта бар инде, Android өчен дә кулланып килә дип әйтәләр, мин тикшереп карамадым. Рима, сез монда ничек килеп кирдегез? Сөйли башладың инде, име? Сөйләп бетер әле, ничек килеп кирдең син менә бу Clubhouse-ка? Каян таптың син аны? Мин аны кызык өчен генә урнаштырмакчы идем, чөнки без аны теге аудио аралашу икәнен белгәчтен, безнең бит инде Skype-та ул сөйләм клубы, менә шул сөйләшү клубы. Кызыксынып китеп кирдем, безнең Skype-та өчен кулланып була микән? Без әйтәсез, татарларга файдасы юкмы? Мин беренчедән үзе безнең менә бу проект өчен аны тикшерергә дип кирдем. Мин ул вакытта белмидем әле бу инвайтлар кирәк икәнен, кемдер чакырырга тиеш икән, чөнки мин анда теркәлдем. Һәм мине шундук кемдер чакырды. Кемдер дип инде дуслар, танышлар, татарлар да түгел, бөтенләй башка кеше. Һәм мин карый башладым, һәм шундук миңа язалар. Әйдә без татарча ясап карыйк. Clubhouse булай гына сөйләшер өчен, тикшерергә минем кебек. Һәм бу миңа ошап китте. Бу безнең Skype форматына бик бармый инде әлбәттә. Чөнки без анда әлегә аны ничек итеп кулланырга икән төгәл аңлап бетермәдек, именно безнең Skype өчен. Шулай да мин үзебезнең менә бу катнашучыларга, клубка йөрүчеләргә һәрвакыт тәкъдим итәм, киңәш итәм, кирегез, тыңлагыз, катнашыгыз, сораулар бирегез, чөнки бу сүз байлыгы өчен, тел йөгереклеге өчен, менә бу тыңлар өчен бик яхшы әйбер дип, чөнки менә инде күптән аралашмаган Татарстанда, Россиядә яшәмәгән татарлар да татар телен искә төшерер өчен керәләр. Минем дуслар мәсәлән. Бу гел татарча гына сөйләшкән Clubhouse бүлмәсенә эләксә,
ничек була теге татарча насмотренность ләптене визуаль әйбергә бу наслушанность булалыр инде теге күп ишетү менә татарча күп ишетү һәм синең менә бу аудио аралашудан соң татар теленең кулланышы да практикасы да көчәя. Айдарым, әнә сез ничек бу татар бүлмәләре белән таныштыгыз? Дөресен генә әйткәндә, ул Клабхауста утыручылар шул татарның актив кешеләре инде. Тәбрис Яруллин, анда Илшат Саитов, шул ук Рима Гомәрова, без аны Рамил Агдиев, Марат һәм Алимә Сәләхетдиновалар, без аларны башка социаль челтәрләрдә беләбез. Гомумән актив кешеләр татар дөньясында. Ләкин сезнең моңарчы социаль челтәрләрдә актив дип күргән юк иде. Менә Клабхауста миңа калса сез бик ачылдыгыз һәм сез анда күп темаларның модераторлары, хәтта ничек бу дөньяга килеп эләктегез һәм ничек татар, бигрәк тә татар Клабхаусына, татар бүлмәләренә? Мин социаль челтәрләрдә бик күп утыра торган кеше түгел. Мин шундый фикердә, һәрбер социаль челтәргә кергәндә нинди максат белән кергәнеңне аңлап кергә кирәк. Менә шундый кеше бар, Джаран Ланье, ул бүгенге интернетның аталарының берсе. Ул виртуаль реальность дигән әйберне ясаган кеше инде үз вакытында, һәм аның TED форматында бер чыгышы бар. Ул әйтә: "Без шундый җәмгыятьтә яшибез, ике кеше аралашсын өчен, моның өчен өченче кеше түли." Шул ук Clubhouse, Instagram, Facebook, WhatsApp бөтенесе дә бушлай социаль челтәрләр. Һәм ул әйтә: "Бу яхшы җәмгыятьме, юкмы? Без интернетта нәрсә сөйләгәнебезне уйлыйбызмы, юкмы?" Шуңа күрә мин интернетта утырганда, шул ук Instagramнарда һәм башкаларда бик актив түгел идем. Ничек килеп эләктем соң мин бу Clubhouse'ка? Эштән хезмәттәшем җибәрде шундый хат. Кемгә инвайт кирәк Clubhouse'ка? Һәм мин уйлап куйдым инде, бу берәр клубка инвайттер инде, әйтәм. Мин андый җирләргә йөрмим инде. Карыйм әле, нәрсә микән бу? Нинди клублар барлыкка килде микән бу Берлинда? Бәтәш кереп карасам, бу социаль челтәр, монда Илон Маск утыра икән. Мин монда кердем, бу 7 февраль тирәсе булгандыр инде. Монда әле бер татар да юк, бер урыс та юк. Монда гел инглизчә сөйләшәләр. Минем инглизчә нормально, тыңладым, әйтәм, моңа бик күп вакыт китә. Шулай бер атна керми торсам, бер атнадан керсәм, монда Рамил Агдиев бар, монда минем сыйныфташым Марат бар. Без булар белән шалтыратышып, әйдәгез әле татарча сөйләшәбез дип, татарча сөйләшергә уйладык. Һәм соңыннан әйдә көн сайын татарча сөйләшәбез дигән фикергә килдек. Соңыннан икенче көнне монда Ленария, Тәбрис пәйда булды. Безнең татар мөхите дигән бүлмәгә килеп керделәр алар. Рима да керде безгә. Шулай итеп, без бер көнне оешып, әйдәгез бөтен кешегә дә кызык булган дөньяви темаларга сөйләшәбез. Һәр кеше бер өлкәдә профессионал. Мин финанс турында сөйлим, Рамил медиа, телевидение турында сөйли ала дип шулай итеп килешеп киттек инде шулай оешып. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Менә бу клубның, Clubhouse'ның, менә бу социаль челтәрнең татарга нинди файдасы була ала? Рима әйтә башлады инде, ул менә шушы татар телендә аралашу чарасы булды бу, бигрәк тә менә язышып кына түгел, сөйләшергә өйрәнү, үз фикерләреңне әйтергә өйрәнү, татар телендә аралашуның бер мөмкинлеге ачылды. Менә без беләбез инде, Instagramда да бик күп татар бүлеге дип әйтим мин инде, татар телле постлар, татар телле нәрсә, һәм үзенә күрә бер үсеш алган, хәтта кемдә акча эшләргә мөмкинлек бирә торган социаль челтәргә әйләнде. Татар мөхите анда да бик зур. Facebook'та анда шул әйтеп кенә утыралар инде, бер-берсен батырып, шәйнәшеп кенә утыра торган урын инде ансыймы, татар Facebook'ы шундыйрак. Менә бу Clubhouse нинди мөмкинлек бирергә мөмкин? Күптән аралашмаган, татарча сөйләшкәннәрен ишетмәгән кешеләрне ишетер өчен, мәсәлән, минем күптән Америкага күчкән дусларым, безнең бит аралашу күпчелек шул Facebook'тагы үзара төрттереп алышу, Telegram'da язышу, Instagram'da лайклар, максимум директка язышулар белән үтәбез, бик сирәк тә анда шалтыратышабыз. Һәм анда шалтыратышканда да бергә бер генә аралашасың бит инде. Clubhouse'та мәсәлән бик күп кеше әйтә, вакытны күп ала ди. Социаль челтәрләр вакытны күп ала ди. Ләкин бит һәрбер социаль челтәрне ничек кулланасың, нинди максат белән кулланасың? Кемдер чынлап та вакытны үтерү өчен куллана,
кемдер үз файдасына, хәтта TikTokны да үз максатларына ниндидер үсеш өчен кулланган кешеләрне, хәтта балаларны беләм мин. Ягъни алар әйтә, апа, мин кызык өчен карамыйм, мин мәсәлән миңа психология кызыкмый, шундый TikTok дәрем карыйм ди. Монда да шул ук, мин күпчелек очракта тыңлар өчен генә керәм. Мин аны подкаст кебек кенә кушып куям да, минем өчен кызык фикер йөртә торган кешеләр фонда фикер алыша, мин бу вакытта үз эшем белән шөгыльләнәм. Бу вакытта минем шундый бәхәсләшәсе килгән минутлар була, яки нәрсәгәдер үз фикерем әйтәсе килгән минутлар була. Мин шул вакытта гына микрофонны кушып әйтеп алам үз фикеремне. Һәм бу шундый офлайн эштә дибез бит инде менә соң. Изоляциядән соң, карантиннан соң, менә шул офлайнны ул шәк кенә компенсация, ягъни без кешене инде күрмибез, ишетәбез. Һәм бүтән төркемне без ишетеп чыга алабыз. Шул яктан файдалы. Татар проектларына килгәндә шул ук мәсьәлә. Ничек файдаланасың бит? Ничек кулланасың? Куллана белеп кулланасың. Мәсәлән, китап укучылар бар, җыелып китап укучылар. Бу шундый супер формат. Татарларның мәйди, мәсәлән, кичәгенә төрле тел активистлары постколониаль әдәбият укыдылар. Бер китапны ачып, һәрберсе нидер өлешен укый, шуңа комментарийлар бирәләр. Бу бик шәп формат дип уйлыйм. Теләсәң инде татар проектына моны кулланып була, моны ниндидер корал, ярдәмче корал итеп кулланып була. Мин шулай дип саныйм. Айдар ничек уйлыйдыр? Мин монда уңайлы һәм уңайлы булмаган моментларны күрәм инде, бу социаль челтәрләрдә. Менә әйтеп уздыгыз, мин элек башка социаль челтәрләрдә бик актив түгел идем. Ни өчен? Чөнки минем кебек менә ниндидер бер профессия белән шөгыльләнгән кешеләр, үз эшләренә бирелеп эшләгән кешеләр, аларның визуаль контент ясарга вакытлары җитеп бетмәскә мөмкин. Кем эшли инде, ул үзенең эше турында бик еш сөйләми дә, менә Clubhouse-ка кереп, монда син үзеңнең фикереңне әйтә аласың һәм монда бик бу социаль челтәрне бик ихлас дип әйтер идем мин. Чөнки Instagram һәм шуның ише социаль челтәрләр, алар ихласлыгын югалтты. Анда маркетологлар утыра, матур фотолар. Хәтерлисезме, менә 2008-2009 елларда социаль челтәрләр барлыкка килгән вакытта, шул ук ВКонтактеда кешеләр үзләренең шын фотоларын куя иде, шын дусларча аралашу бара иде, һәм ул вакытта ул кызык иде. Менә Clubhouse, әгәр сез аны әле куймаган булсагыз, менә шундый ук хисләрне кайтара миңа. Чөнки монда хәзер әле кешеләр ихлас аралаша ала. Маркетологлар әле моны уйлап бетерә алмады, моны ничек итеп кулланырга. Шуңа күрә менә бу уңай ягы, сез монда кереп үз эшенең профессионалларын тыңлый аласыз. Һәм ул кешеләр, аларның вакытлары юк, бәлки озак итеп контент ясап утырырга, видеолар төшерергә, монда кереп ярты сәгать сөйләшеп чыгарга аларның вакытлары бар. Менә кичә дә шундый очрак булды. Минем дустым, ул инвестбанкир, Мәскәүдә эшли. Кайчан шалтыратма, төнге 11-дә, төнге 2-дә ул эшли. Минем туйга да килә алмады ул кеше. Менә кичә мин әйттем, әйдә Ринат, Android-тан керәсең, Android-тан да кереп була, ансында әйтергә кирәк, ысуллары бар. Керәсең, сөйлисең, чыгып китәсең. Иң беренче итеп сүз бирәбез сиңа, һәм нәкъ шулай булды да. Ярты сәгать утырып чыгып китте. Миңа менә ул ошады тагын бер яктан, ул бергә җыелып фикер белдерү, кайбер ниндидер проектка, мәсәлән, брейнсторминг кебек шундый тиз генә идеялар булдыру һәм фикер алышу клубы кебек бер әйбер кебек тойдым мин аңа. Чөнки менә бу китаплар турында сөйләшкәннән соң идеялар туды, аны тормышка ашырасы килә башлады кайбер әйберләрне. Рима, син карамадыңмы башкорт яки башка телләрдә нәрсәләр бар икән? Мин эзләп карадым, бер нәрсә тапмадым. Бүген менә буласы башкорт телле бер бүлмәгә никтер кирип булмады. Алар әле ачмадылар ул бүлмәне, ягъни башламадылар вакытында. Әллә күчерделәр, мин дә аңлап бетермәдем, чөнки мин дә көткән идем, башкорт телендә ишетәсе килә бит инде, менә прям оригиналда. Башка телләр буенча мин беләм, ниндидер бүлмәләр булган. Чөнки без, мәсәлән, За языки РФ платформасы эчендә бер көнне сет ясап карадык. Шундый кичкенә генә җыелыш, ул шулай ук апробация иде, тикшереп карар өчен генә кешеләр җыелырмы? Бу без инде бернинди игълансыз диярлек, без шул көнне үк менә бүген кич җыелып сөйләшәбез дип ясадык. Һәм безнең әллә нинди без көтмәгән, без белмәгән тел активистлары керде. Аларның үзләренең ниндидер проектлары бар. Мәсәлән, коми активисты Алексей Ивановны ишеткәннәре бардыр инде. Ул урам протестларында кулга алынгачтан
полиция белән бары тик коми телендә генә аралашырга була. Ул протоколны сорый коми телендә, мәхкәмәдә ул сорый коми телендә аралашуны, тәрҗемәче китерәләр аңа. Менә шул егетнең күргәчтен менә бу хәлне, менә бу вакыйганы бер коми активисты коми теленә багышланган шундый бүлмә оештырырга була. Алар үзләре безгә яңадан инде безнең бүлмәгә кушылгач сөйләделәр. Безгә башка тел активистлары кушылды. Һәм алар үзләренең проблемалары турында сөйли башлады. Һәм алар хәзер безгә кушылдылар. Без уртак проектлар, уртак конференциялар уздырырга дип сөйләштек. Башка телләргә килгәндә, мин бер көнне саха бүлмәсенә эләктем. Алар үз телләрендә ниндидер темага сөйләшеп утыралар иде. Мин әлбәттә аңламагач, тизрәк чыгып киттем. Сорау бирә башламасалар ярый инде дип саха телендә. Ягъни, менә шулай аралашу өчен бигрәк тә сиблеп яшәгән халыкка. Кичкенә генә булса да, ярый, кичкенә диек инде. Татар белән башкортны да, ниләр белән, Кытай халкы белән анда, инглизләр белән чагыштырганда, татар телле халык ул кичкенә процент белән караганда. Ләкин без сибелеп яшибез. Менә шул сибелеп яшәгән халыкка, менә шулай бер моментта кисешеп, үзара тиз генә фикер алышып, мида ул оештырып алу, ул бик шәп. Чөнки мәсәлән, безнең шул тел активлыгы бүлмәсенә Канададан Алимә килеп керде. Мин сине беләм, синең проектларыңны беләм, ләкин менә моны белмидем, менә бу тел активлыгын белмидем дип, ул шул хәтле күп ниләр бирде, идеялар, инсайтлар. Шуңа күрә мин менә бу тел активлыгы өчен бик яхшы формат дип саныйм, кулай формат. Менә бер бүлмәгә шулай килеп кердем, анда бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татарлар булай гына аралашып утыра иде. Кем кайда яши, кайбер илләрдә анда актив татарларны беләбез инде, ләкин без белмәгән шул кадәр кеше күп икән, без менә Азатлык радиосы инде ул бөтен татар дөньясына эшли һәм безнең журналистларның да бик күп танышларыбыз, безнең белән аралашып торган кешеләр, без алар турында язган кешеләр бик күп, ләкин чынлыкта алар моннан да күбрәк. Һәм бик күп яшьләр, студентлар, анда белмим ничә кеше иде икән. Һәрберсе үз язмышын сөйләп чыкты. Менә алар ничек гаиләдә, ничек алар татар телен саклый аламы, саклый алмыймы, ни өчен саклый алмый, нинди авырлыклар белән алар очрашалар. Әти-әнисе аларны ничек тәрбияләгән. Менә алар менә Айдар әйтеп киткәнчә, алар шул кадәр хисләнеп һәм шул кадәр теге чын итеп сөйләделәр, бер нинди матурлап та түгел, ягъни менә бөтен проблемаларын ачып салып сөйләделәр. Теге шикләр җимерелде дигән кебек хис кала. Шулаймы? Минем үземнең шундый мәсәлән. Ярыймы миңа килешмәскә Римма белән аз гына. Менә без әйтәбез 7-8 миллион ул аз дип, кечкенә халык дип әйтәбез. Мин үзем Стокгольмда, Швециядә укыдым. Швециядә 10 миллион кеше яши. Менә әллә ни күбрәк түгел. Уйлап карагыз, шведский дизайн дигән әйберне, Ikea, Volvo һәм башка әйберләрне бөтенебез дә белә. Бу кечкенә халыкмы, зур халыкмы? Үзебезне ничек итеп куя белүдән тора. Шуны әйтәсе килгән иде. Чагыштырудан тора инде, һәм теге сибелеп яшәгәчтен бит инде барыбер бер илдәге халык сымак ул ниндидер шәп бирә алмый тиз генә. Эффект шундай. Шуңа күрә кемдәдер сакланып кала ниндидер татарлыкның анда гореф-гадәтләреме шунда, ниндидер теге кул эшләреме кемдәдер сакланмый. Кемдәдер татар теле шундай теге консервланган, яхшы сакланган, дөрес сөйләшәләр, матур сөйләшәләр. Кемдәдер ул урыслашкан, төркиләшкән, эстонлашкан, шундый форматта. Шуңа күрә, без бер урында мәсәлән әзрәк булгачтын, кечкенә халык дип тә әйтәләр. Шулай да бары бөтенләй берлә чагыштырганда гына сизелә. Без менә бер көнне икенче ни булдымы ул безнең бүлмә, теге нетворкинг дип, мөхит дип сөйләшә башлагачтан. Сөйләштек бит Google өчен, Apple өчен, Facebook өчен татар телле аудиторияның күпме азмы икәнен. Алар аны аудиторияга саныйлармы, юкмы? Алар өчен татар телен кую файдалымы, юкмы интерфейска? Бөтенләй берлә шулай чагыштырганда беленә. Булай Clubhouse-ның туры барлыкка килүе ул безнең өчен әзгенә ниндидер шундый бомба булды. Мин үзем Майкл Портерны өйрәнгән кеше буларак, Майкл Портер ул стратегияның атасы. Дөньяда менә кем стратегия дигән әйберне өйрәнә, ул Майкл Портерны өйрәнә инде. Ул әйтә,
кемгә дә булса ошарга тырышырга кирәкми, ягъни быть похожим дигән мәгънәдә. Менә татарның сибелеп яшәве аны конкурент плюс буларак кабул итәргә кирәк. Безнең яхшы ягыбыз, димәк, безнең бөтен җирдә үз кешебез бар дигән ни белән яшәргә кирәк? Уй белән. Килдең Берлинга, монда татарлар бар, аларны таба аласың. Бөтен җирдә дә алар бар, табырга гына кирәк. Алар, значит, шифроваться итеп каядыр анда кашып йөриләр. Менә шуны белегез. Мин бит начар димим, мин моның белән килешәм. Татарча couchsurfing ул шундый шәп әйбер. Берлиндә бәлки син белмәгән татарларны да беләмдер, Айдар. Без әлбәттә бөтен җиргә сибелгән, кайда да татар кешесен табырга була. Рәхәтләнеп, яшеренеп кенә татарча сөйләшеп булмый. Без менә бер көнне тагын шул Clubhouse бүлмәләренә кайтам. Әйдәгез үзебезнең тормыштагы кызык хәлләрне сөйләшик дидек. Һәм күпләрнең менә бу хатирәләре кайтып калды шуңа. Алар искә төшерә башладылар, кайда үзләрен иркен тотып йөргәндә, без генә монда татар, безне монда бер кем дә аңламый дип. Аларга кемдер килеп эндәшәсез кайдан дип татар кешесе. Шуңа күрә без һәр җирдә, кечкенә дип аталсак та, кечкенә булсак та, кечкенәдән төшкенә, һәм без бик таралган. Һәм менә шушы Clubhouse, менә шушы таралган кешеләрне бераз тупларга да ярдәм итә кебек тоела. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст. Без Айдар Маннанов һәм Рима Гамарова белән Clubhouse һәм андагы татар-башкорт бүлмәләре турында сөйләшәбез. Тагын бер мөһим сорау менә бу Clubhouse кулланганда, андагы иминлек мәсьәләсе, кибериминлек турында сүз бара. Әйтик, Кытайда ул инде томаланды. Чөнки анда тыелган темаларга анда сөйләшеп утырган Кытайлар, 6 февральдә мәсәлән, анда Синҗанда концентрацион лагерьлар бармы дигән бүлмә ачыла һәм уйгыр мөселманнар 12 сәгать буена мондый зәрүрлекләүләргә бик ышанып бетмәгән Кытайларга Синҗандагы хәлләр, Синҗандагы вазгыять турында сөйли. Һәм менә Россиядә дә кайбер түрәләр инде Роскомнадзорга бу Clubhouse-ны тикшерергә кушты, сорады, бер депутат аның Яровая кануннарына туры килү-килмәвендә тикшерүне сорады. Хәтерләсәгез, бу пакет Яровой дип атала инде. Бу кануннар нигезендә WhatsApp-лардагы, гомумән телефондагы барлык сөйләшүләр, аралашулар, SMS-лар, алар 6 ай дәвамында операторлар аларны сакларга тиеш һәм ачкычларын кирәк булганда бирергә тиеш. Бер яктан караганда, бу шундый әлегә имин әйбер кебек тоела. Сөйләшүләр була да юкка чыга, аны соңыннан эзләп утырып Фәүзия апаның, мәсәлән, Фәүзия Бәйрәмованың 6 ай элек, анда 1 ел элек ясаган чыгышларын кебек эзләп карап утырып та булмый бер яктан караганда. Ләкин икенче яктан ниндидер ялгыш теориялар әйтегеме, шул теория заговора дип әйтәбез инде. Шундый әйберләр дә монда шешәгә атып китәргә мөмкин. Сез ничә уйлыйсыз менә шушы кибериминлек ягыннан караганда? Бер генә социаль челтәр дә имин түгел. Ягъни кайда гына нәрсә сөйләсәгез дә, кем дә булса сезне тыңлый ала һәм тыңлый да, чөнки кабат шул Джарон Ланьеның сүзләренә кайтып калам. Без шундый җәмгыятьтә яшибез, 2 кеше сөйләшсен өчен 3нче кеше түли. Һәм аның шундый китабы бар, социаль челтәрләрне бетерер өчен 10 сәбәп дигән. Менә мин аны үземә хәзер сатып алырга булдым. Мин аның TED-ларын гына тыңлаганым бар иде, TED чыгышларын. Бер генә социаль челтәр дә имин түгел. Шуны белегез һәм кайда нәрсә сөйләгәнегезне уйлап сөйләгез. Әгәр инде сез, менә без шул ук татар бүлмәләрен оештырдык, анда кем генә керми, кайсы илдән генә керми. Алар кермәсен дисәгез, кичкенә генә берничә кеше генә, 3-4 кеше генә сөйләшәм дисәгез, ул вакытта Clubhouse кирәк тә түгел. Бу бит инде Clubhouse хәзер һәр кешенең үзенең фикерләрен күбрәк кешегә ишеттерәсе килә. Сезнең фикерегезне күбрәк кеше ишеткән саен, ул аны кайда гына яздырмас, YouTube-ка да куяр, бөтен җиргә дә куяр. Монда бу социаль челтәрне имин дип уйлап утыра күрмәгез дигән фикердә мин. Рима, син ничә уйлыйсың? Башлаганда ук син әйткән идең, яздырырга ярамый дип. Но яздырырга ярамый дигән сүзне безнең Россиядә белмиләр. Аның мәгънәсен аңламыйлар, чөнки мәсәлән, кичәгенәк феминизм турындагы бәхәстән соң Сергей Минаев һәм берничә журналистка Clubhouse-да блокка куйдылар аларны, чөнки алар феминисткаларга каршы үз фикерләрен әйткәчтән, шундый күпләп ни киткән, шикаят димсең инде, һәм күп кенә матбугат
әгәр сез ул әңгәмәне яздырып тыңласагыз, яздырып барган булсагыз, яки яздырган кешенең язмасын тыңласагыз, Минаевның хаклы түгел икән аңлар идегез дип чыктылар. Ягъни бездә яздырылмый торган шундый сөйләшүне дә яздырып бару, ул ничектер үзеннән үзе эшләнә торган эш кебек кабул ителә. Бигрәк тә менә шундый танылган, мәшһүр кешеләр оештырган әңгәмә булса, инде йолдызлар булса, кемнең инде шуны яздырып барасы килмәсен. Хәзер диктофоннар да бар яздырып барырга, экранна да яздырып барырга була телефоннан. Шуңа күрә бездә бу яктан, ой, моны яздыралар икән, моны кемдер тыңлар икән дип шакката торган кеше юктыр дип уйлыйм. Бу кемдәдер сорау яки шаккаттыру уята икән, аптырау уята икән. Бу ниндидер Русиядәге чынбарлыкны белми торган кеше, минемчә. Чөнки мондый сөйләшүләр кем өчендер бу яңадан, мәсәлән, тыңлар өчен бу сөйләшү нәрсәләр булганын, булмаган кешеләргә сөйләр өчен, бәлки анда яхшы фикерләр яңгыра, шуның өчен кирәк. Әйтүемчә, кем нинди максатта куллана бит, кем нинди максатта яздыра, башка тыңлый торган структуралар турында инде бөтенләй әйтеп тә тормыйм. Журналистның эшен җиңеләйтә торган әйбер, кичәгенәк Тиньков та сөйләгән инвестициялар турында һәм 1 сәгать эчендә РБКда инде мәкалә бар иде. Журналистка җиңел, тыңлап утырдың, сорауларны бирәсе юк, яздың, чыктың, анда нәрсә сөйләштеләр. Миңа калса җәннәт инде журналист өчен. Бер яктан караганда, менә кагыйдәләр буенча бит инде аны чыгарырга ярамый, журналист тыңлап утырды да аны чыгарды, үзенә шылтыратып сорамады, чыгарды. Бу шундый тирән әйбер инде, этик нормалар анда, мондый кагыйдәләр, аннары рәсми кануннар, монда бер кирип китсә, мәңге чыга алмыйсың. Мондый сөйләшү генә түгел, бу бит инде шундый, шулай ук теге контент, аудио контент дигәндәй, без бит инде, мәсәлән, ул бүлмәдән чыкканда, язып бармагыз, чыгармагыз дип үзебез кисәтмибез, үзебез әйтмибез, бу нинең платформаның үзенең шундый кагыйдәсе. Ләкин мәсәлән, төрле чатлардагы, иҗади чатларма да, мәсәлән, Телеграмдагы аралашу бүлмәсеме, шундагы сүзләрдән дә, шундагы нәрсәндер сөйләп аралашып утырудан да инфо сәбәп ясап, аның турында матбугатка чыгаручылар бар. Шуңа күрә Клабхаустан да шундый чыганак ясауларына мин шаккатмыйм. Ул көтелгән әйбер. Һәм монда чынлап да Айдар сүзләре белән килешергә кирәктер. Айдар сүзләрен колакка китләп куярга кирәктер. Кая гына барсаң да, нинди генә клубтамы, ул белмәй, клуб булсынмы, Facebook булсынмы, Instagram, ВКонтакте, кайда гына булса да, авызыңны үлчәп ач дигән әйбер бар. Үзара, мәсәлән, атадык, ничек дип атадык без аны, көтү каршылау дип. Теге авылда бит инде көтү каршылаганда бөтенесе җыелып сөйләшеп тора. Һәм анда нәрсә сөйләсәң, иртәнгә инде ул теге рәсми яңалык булып бөтен авылга тарала. Һәм инде чынлап та булган әйбер сымак, аны теге уйдырма булса да инде сөйләячәкләр. Монда да бигрәк тә үзебезнекеләр димсең инде сөйләшкән бүлмәләрдә яңадан кайсыдыр матбугатта яңалык күрсәң, шаккатасы юк. Монда сөйләшүне яздыру гына түгел, хәтта менә кемнең нинди бүлмә ачканы күренеп тора, нинди темага әңгәмә корганы күренеп тора. Әле миңа бер дустым 2 көнлек җибәрә, бу син түгелмесең дип, анда фото безнең бүлмәнең атамасы, кемнәр утыра, һәм ул әйтә, бу син түгелмесең, аның Android. Ул әйтә, миңа җибәрде менә шул, аңа җибәргән шул. Шуңа күрә, дуслар, бу чынлап та авылдагы кебек, көтү каршында бер нәрсә сөйләшсәң, кайтып капкадан кергәч колагыңа эләгә инде әнинең. Шундый хәдис бар, әйме? Үзем мөселман буларак шуны әйтеп китәсем килә. Клабхаустагы бүлмә ул мәҗлес кебек. Анда җыелабыз, сөйләшәбез, кемдер оятсыз сүзләр сөйләшеп утыра. Мәҗлестә Аллаһы Тәгаләнең исеме зикр ителми икән, бу яхшы мәҗлес түгел, анда катнашмау хәерле. Менә мин Клабхауста шундый бүлмәләр күрдем, башка телләрдә дә, безгә якын булган бер телдә дип әйтик инде, исемен әйтмәс өчен. Кирдем мин анда сүгенеп нитеп утыралар үз туган телләрендә. Шуңа күрә монда оятсызлыклар очрый, кая кергәнегезне белеп кирегез. Монда кеше авызын үлчәп ачмый, бу радио түгел, монда цензура юк. Шуңа күрә мондый ямсыз мәҗлесләрдә катнашмагыз. Аллага шөкер, безнең татар бүлмәләрендә
Мин үзем дә модератор булгач, кешегә кисәтү ясарга тырышам. Әгәр әйтәм, монда хатын-кызлар да утыра, олы кешеләр дә утыра, иратлар гына утырмый, шуңа күрә матуррак, әдәплерәк сөйләшегез дип. Менә шул ямьсез бүлмәләргә кермәгез һәм ямьсез мәҗлестә утырган кебек утырмагыз ул бүлмәләрдә. Рәхмәт, Айдар. Менә шушы уңайдан бер генә әйбер әйтәсе килә, хатын-кызларда утыра дигәннән. Урыс телле бүлмәләрдә зарланалар инде, имеш, хатын-кызларга сүз бирмиләр, күбрәк ирләр генә сөйләшеп утыра. Һәм менә бу татар телле мин катнашкан бүлмәләрдә андый нәрсә юк иде, миңа бик ошады. Анда бөтен кеше үз теләгән әйберен рәхәтләнеп әйтте. Хатын-кызмы, ир-егетме, кайда яши, бер нәрсәгә карамастан. Бездә шундый җылы, рәхәт. Шундый хис калды миңа. Бөтен дөнья татарлардан хатын-кызның дәрәҗәсе нинди булырга тиеш икәнен өйрәнә ала. Татарларда менә абыстай феномены дигән әйбер бар. Менә ул беркемдә дә юк, бер милләттә дә. Менә шуны кем феминизм белән кызыксына, шуны укып карасын әле. Бездә генә абыстай дигән әйбер бар. Бер көнне бит Альберт Шакиров та нәрсәсе белән әсир итте. Ул бер авылдагы казый булып эшләгән, бер Бәрәңге авылындагы хатын-кыз турында сөйләп, безне менә күп ничән ярты сәгать ул үзенә авызына каратып торгандыр. Әгәр ул башка темага сөйләсә, бәлки алай ук кызык та булмастыр. Бу яктан әлбәттә безнең егетләр бик әдәпле, бик ничек дип әйтим, әдәпле булсын дия. Зур рәхмәт шушы сөйләшү өчен сезгә, Рима, Айдар. Без бүген Clubhouse һәм андагы татар бүлмәләре, аның татар дөньясына йогынтысы турында сөйләштек. Clubhouse ул шундый вакытны, тагын бер вакытны алучы заманча бер социаль челтәр, бер шундый интернет чара, ләкин аның чамасын белеп һәм татарлыкны үстерүгә таба кулланганда, аннан азмы-күпме файда да күреп буладыр дип уйлыйм. Кунакларым Мәскәүдән Рима Гомәрова һәм Германиядан Айдар Маннанов булды. Сау булыгыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Ассаламу алейкум. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlıq.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.